Сәлем, дуслар! Игорь Николаевның әти булырга җыенуы, Ксения Бородинаның туе ничек узуын, Иосиф Пригожинның нинди куркулары булуын белергә теләүчеләр әлеге яңалыкларны башка чыганаклардан эзләсен. Ә без исә татар шоу-бизнесы вәкилләренең нишләвен сөйләрбез. Исәнмесез, эфирда шоу-biz, без башлыйбыз. Бүгенге тапшыруда Алина Даутованың бик зур серен ачарбыз. Эльмира Сулеймановның фатирында ремонтны кем ясавын ачыкларбыз. Петрауда Пелагейның татарча җырлавын тыңларбыз. Ранил Нуриевның инстаграмындагы конкурсын игълан итербез. Асылъярның кая китүен ачыкларбыз. TMTV Production командасының бу атнадагы премьерасы Ландыш Нигъматҗанова өчен төшергән клибы. Аны да бергәләп карыйк. Озакламый бөтен артистлар кабат бер сәхнәгә җыелып, яңа концерт сезонын игълан итәчәк. Сезон шактый кызыксыну уяткан театраль солянка проектыннан башланып китәчәк. Тамашаны юкка гына киленнәр дип атамаганнар. Чөнки кич дәвамында бунтарь авыл егете Илдар Әхмәтовка кәләш сайлаячаклар. Ә киленнәр аз түгел, дүртәү. Араларында шәһәрдән әбисе янына кунакка кайтучысы да, билгеле бер сәбәпләр аркасында кияүгә чыгырга атлыгып торганы да. Бик нык хисле күбәләк тә, Илдарны кияүгә алырга әзер кыз да бар. Кайсысы Индива, кайсысы Ландыш Нигъматҗанова, кайсысы мин һәм кайсысы Хәмдүнә Тимергалиева икәнен дә әлегә әйтми торам. Илдар Әхмәтовның кемне сайлавын исә бары тик шул кичтә генә беләчәкбез. Кыскасы, моны үз күзләрегез белән күреп, үз колакларыгыз белән ишетеп кайтырга кирәк. 1000 кат ишеткәнче бер кат күреп калыгыз дияр идем. 2 тапкыр күрү мөмкинлеге бар. Киленнәр концерт тамашасы 2 көн 18 һәм 19 сентябрь көннәрендә узачак. Филармония концертлар залында кичке сәгать 18:30-да күрешкәнчегә кадәр. Композитор Оскар Усмановның инстаграмында күптән инде эстрададан югалган асылъярның фотолары барлыкка килде. Композитор белдерүенчә, җырчы хәзер тырышып иҗат итә, кабат җырлар яздыра. Асылъяр иҗатына битараф булмаучыларына әлбәттә бер үк сораулар борчый. Кая югалды асылъяр? Кире шоу-бизнеска, татар эстрадасына кайтыр микән? Шул сорауларны без дә аңа бирдек. Барысы да Аллага шөкер, югалу сәбәбе турында күп язылды. Бер кешегә дә сер түгел, мин декрет ялында. Улым Әмиргә июль ахырында 2 яшь була. Иҗатымны мин дәвам итәм. Хәзер инде бер альбом яздырлык җырлар җыелды. Әкрен генә кире сәхнәгә кайтуымны планлаштырам дип белдерде Асылъяр. Bizden başka nişi gütkenidir. Ey jir şare biraz ekrin eylen. Yazığı kıyaş sinide aşıkına. Vakıtlarını dizginlisi Бүген без беренчеләрдән булып Алина Даутованың зур гына серен ачырга булдык. Җырчы кыз моның өчен безгә ачуланмас дип өметләнәбез. Мондый шатлыкны әйтмичә түзеп була димени? Шушы көннәрдә Алина Даутова беренче тапкыр УЗИга барган. УЗИ көткәнчә бәхетле хәбәр җиткерде. Алина тиздән беренче тапкыр әни булачак. Хәтерләсәгез, Алинаның тормыш иптәше Изге Вали дискотекасында аңа кияүгә чыгарга тәкъдим иткән иде. Бәхетле Алина күз яшьләренә чыланып, әйе дип җавап бирде. Һәм менә бәхетле гаиләдә бәхетле сабый дөньяга киләчәк. Яшь гаиләне без әлеге шатлыклы вакыйгалары белән чын күңелдән котлыйбыз.
Йөрәгемнең булай дөрләп янганын Мәхәббәтнең икәнен сине күргәч аңладым Синсез яши алмыйм җирдә Син сулар һавамы сыман Син бу җиргә бу дөньяга минем бәхеткә туган Синсез яши алмыйм җирдә Син сулар һавамы сыман Син бу җиргә бу дөньяга минем бәхеткә туган Узган елларда Мамадыш районы Жюри авылында иң үзенчәлекле сабантуй Питрау сабантуй гөрләде. Керәшеннәр җыенына гадәттәгечә игътибар зур булды. Республика җитәкчелегенең шактый вәкилләре белән бер рәттән йолдызлы кунаклар да бар иде. Арада иң шаккаттырганы Пелагея булды. Голос проекты остазының рус халык җырларын кабатламас итеп җырлавын шактый ишеттек. Ә менә татар халык җырын Пелагея Питрауда тәүге тапкыр җырлады. Айгөл Бариева күптән түгел генә үз рәсемнәрен социаль челтәргә урнаштырган. Кичкенә вакытында ук рәсем ясарга ярата торган Айгөл ниһаять яраткан шөгыльне кире кайткан. Рәсем ясый башлаганнан бирле төсләргә икенче күзлектән карый башладым. Элек күккә күтәрелеп карасам да, зәңгәр су күк йөзен күрә идем. Ә хәзер шул зәңгәр су төснең 10 төсмерен күрә алам. Рәсем ясау бик мавыктыргыч һөнәр. Рәсемнәрне акрил буяулар белән саннар буенча ясыйм. Нәтиҗәдә бик матур сәнгать җимеше килеп чыга дип белдергән Айгөл Интертат.ру сайтына. Эльмира Сөләйманова гаиләсендә күңелле вакыйгалар. Алар Чаллыда үз фатирларына ия булды. Узак сузмыйча ире белән 4 бүлмәле фатирга ремонт ясарга булганнар. Эльмира 2 баласы белән Солилецк курортында ял иткәндә бөтен ремонт эшләрен ире кулына тапшырган. Яңа ремонтның дизайнын үзем уйладым. Барысы да гади һәм шул ук вакытта зәвыклы булачак диде ул. Ятлар белән чуалуым Түгел инде яңалык Миндә калмады хисләр Дөрләп янырлык Ятлар белән чуалуым Түгел инде яңалык Миндә калмады хисләр Дөрләп янырлык Сөйем диме кирәк түгел Төсі оңған сөюең Нигә кирәк азапларны Бәхет бит улы диюең Сөйем диме кирәк түгел Төсі оңған сөюең Нигә кирәк азапларны Бәхет бит улы диюең Сиңа диген олы хисләр Нигәдер тыныклар
тоныкланды. Диңгезләрдәй шаулап торган сөю дөньям тын калды. Сиңа дигән олы хисләр нигәдер тоныкланды. Диңгезләрдәй шаулап торган сөю дөньям тын калды. Сөям диме кирәк түгел, төсе уңган сөюең. Нигә кирәк азапларны, бәхет бит улы диюең. Сөям диме кирәк түгел, төсе уңган сөюең. Нигә кирәк азапларны, бәхет бит ул диюең. Ранил Нуриев социаль шилтәрдәге язылышларын бер генә дә тынычлыкта тотмый. Күптән түгел ул кайнар кочагымда җырының клибында төшәргә героиня эзлим дип кастинг игълан итте. Бүген исә иң шәп хэштег өчен конкурс ачып җибәрүен хәбәр итә. Шулай итеп, Нуриев иҗатын яратучылар, фантазиягызны эшкә җигегез. Ранилга килешердәй хэштег уйлап чыгарыгыз. Иң оригиналь хэштег Ранилнең фирменный хэштегына әйләнәчәк. Әллә сөю үзгәргән, ят карашлар гына калган, сөю тулы күзләрдән, яралардан арына алмай, ярсып янса да күңел, без әле дә яратабыз, ләкин син мине түгел, ләкин мин сине түгел. Яралардан арына алмай, ярсып янса да күңел, без әле дә яратабыз, ләкин син мине түгел, ләкин мин сине түгел. TMTV Production командасы бөтен татар эстрадасы өчен иң шәп клиплар төшерүе хакында күпләр беләдер. Бүген без сезгә янәдән әлеге команданың иҗат җимешен тәкъдим итәбез. Шоубыз тапшыру оригиналь сюжетлар төшерүен дәвам итә. Бүгенге героебыз җырчы Вероника Кузнецова. Ул тәүге тапкыр дайвинг белән шөгыльләнеп карады. Һәм моннан нәрсә килеп чыкканын алдагы сюжеттан карагыз. Вероника, без синең белән бүген
Qozon su sport turlari saroyida ham bir necha minutdan so'ng biz sening bilan 5 metr yarim suv ostida cho'mashaqmiz. Lekin o'ng'arshi aydalib biroz biz sening bilan suylashib ketik. Bilganingcha Qozonda bu yil zo'r sport voqeasi, suv sport turlari bo'yicha dunyo chempionati o'zashaq. Ham aytaylik Veronika, sen azirmi bu sport turin bu chempionatni qarshi olirga biletlarni olib azirlanib qo'ydingmi endi? Albatta, azir biletlarni endi ko'pdan oldim. Ham kutib qolam endi bu chempionat. Yaxshi, Veronika, bilganingcha bu chempionatda bular bizning 6 sport turi. Birinchisi aning suvda yüzü odatiy, ikkinchisi oshiq suvda yüzü, uchinchisi suvga sekru, ham high diving deb ataladi, bu ekstremal biyiqlikdan sekru. Shulay vodное поло ham sinxronniy плавание. Agarda sening mumkinchiliging bo'lsa, sen o'zingni shu sport turlarining qaysisida sinab qarar eding, yorishib? Muayyan men o'zimni sinxronniy плаваниеda ko'rar edim. No qarab turishga sen borsana da to'g'ri kelasan. Lekin sinxronniy плаваниеda o'zingni yaxshiroq bildira olarman deb o'ylaysan, shulay bit? Yaxshi. Endi bir kishiga sir tugul Veronika, sen ko'pdan tugul Yamli kvartet turkumida shigish yasay boshlading, shulay bit? Bu endi borsada senga tanish qizlar, sen bular bilan endi Qozon davlat madaniyat ham san'at universitetida o'qiding. Сөйләп китәләр, бу төркем кайчан барлыкка килде, кем сәбәпче булды моның барлыкка килүенә? Һәм сезнең шушы төркемне кайда һәм кайчан күреп булачак? Сәбәпче инде без үзебез булдык. Минем Ямле коллективда 4 кыз, Дилия Әхмәтшина, Гөлназ Баталова, Альбина Кузнецова һәм мин. Без бер ел элек оештык һәм бүген инде эшләп барабыз. Yaxşı, sizning bu kollektivni qayda ko'rishga bo'ladi? To'ylarda, sabon to'ylarda, balkim bir konsertlarda chiqish yasaysizdir. Konsertlarda, to'ylarda, banketlarda ham eng zo'r populyar meropриятияларда biz chiqish yasaymiz. Mana nindi stilda sizning bu kvartetning ijodi? Nindi jurlar jurlaysiz? Nindi stildagi? Albatta, endi biz estrada jurlarini, xalq jurlarini ham akapelna shunday 4 motor tovushqa jurlaymiz. Veronika, aytaylik, mana seni endi tomoshachi 2007-yilda Yulduzlar fabrikasidan so'ng tanib bila boshladi. Sening turmushing mana shu Yulduzlar fabrikasına qadar nechik edi ham, shundan so'ng qaysi yoqqa o'zgardi? So'ylab ketaylik shuning turida. Men 10-klassda o'qiydim, artist bo'lib, mening zo'r xayolim bo'ldi edi ham. Casting bo'yicha men Bars Media kompaniyasına kelib lakdim. Veronika, sen endi Yulduzlar fabrikasida bizning yaratgan jirchimiz Aydar G'alimov bilan shigish yasading, duet bilan. Ham aytaylik, elida siz onun bilan oralashib turasizmi? U seni ko'rgach tanıymi? Albatta tanıy. Aydar bo'y hozirda vaqtda biz oralashabız konsertlarda, ham ul meni Veronika, nishik sening halaring, nishik nindi o'zgarishlaring bor turmushda? Ham endi 10-klassda bo'lib, men Aydar G'alimov bilan bu nindidir mo'jiza kibik men endi bek shod. Olg'a toba Aydar G'alimov bilan duetlarni kutirga kerakmi bizga? Aytaylik. Aliga onday taqdimlari yo'q, lekin mening bor duet Munir Rahmayev bilan Emil Aizatulla, Lenar Sayfiyev, Ilnaz Garipov. Agar Aydar aboy taqdim etsa, men qarshi tugul. Demak, Aydar aboy sening yonga kelib, Veronika, shan ko'ngildan seni bilan to'y jarlig'ali desa, sen ayga desang, shulay bit? Ayya, albatta. Yaxshi. Ham endi Veronika, sen bizning endi bek ko'p artistlar bilan ishlaysan, mana o'zing da aytib ketding. Ko'pdan tugul seni shikarniy turkumi bilan Abdulla To'qay rap o'qiydigan klipda ko'rishga to'g'ri keldi. Sen anda tatar tili o'qituvchisi rolini boshqarayding. Aytirga kerak, senga bek kelisha bu obraz. Veronika, aytaylik, mana kelashakda balkim o'zingni shu o'qituvchi obrazында senda ko'z oldingga keltirasingdir. Bizning bitini Venera xatirida da shulay o'quvchilarga o'zining bilimlarini beradi, shulay bit. Nechik o'ylaysan? Aytaylik. Men o'qituvchi bo'lib ishlarga qarshi tugul, lekin bu professiyada bek ko'p tajriba kerak. Necha yildan so'ng sening bu tajribang to'planib bitir deb umidlanirga bo'ladi bizga? Ömür boyu ishlaysan, ömür boyu öğrenasan, bu endi Xudoy qo'lida. Veronika, 2013-yilda Veronika Kuznetsova o'zining ko'kraklarin imeni ishtirgan ekan degan statya chiqqan edi. Ham butun tomoshachilarni bir so'rov burchi. Hali bu so'nggi yillarda bu spesakka tag'in boshqa tan ilishlarda istilmadimi? Yo'q, istilmadi. Bu PR edimi? Alla mana o'ylab yozdilarmi? Nechik? Yo'q, bu PR tugul edi. Bu shundan da bo'lgan hal. Komandan ishkara bora ko'nglimning qillari
Nega ayırdı iken Yazmış bizning yollarni Bizning yollarni Yürekte sağış buranlay Qora ko'ngilda yavan Sen bulmag'ach yanarım Hurmatli do'stlar, biz to'lisincha suv ostiga tushirga hozir, tegishli kiyimlarimizni kiydik. Kislorod balonlari gina osos qoldi, lekin endi e'tibor etsangiz, bizning Veronika Kuznetsovaning kislorod balonlari har vaqt o'zi bilan. Veronika, birshilasingmi? Birazgina birshilam. Allohga topshirdik, suv bizni kuta, ketdik. Ketdik. yanarımda Jitmey canıma hava Ko'ngil yalay Canım sızlay Bilmeyim ona ne gerek Yalğız yaşav Gazabına Düze alırma yürek Aman birleşkere bara Ko'ngilimin kolları Nega ayırdı iken Bir maska bilan ketdim, ikkinchi maska bilan chiqdim. Bek qo'rqinch, bek shap. Instruktor bek yaxshi yordam etdi menga. Menga bek yoqadi. Rahmat bek zo'r. Yürekte sağış Muranlay Qora ko'ngilda yavan Sen bulmag'ach yanarımda Jitmey canıma hava Men biz hozir sendan boshqa Shunga tashlangan qushaq Shamlarga ko'mirib o'tgan Seni borishib Шул рәвешле шоу-биз тапшыру ахырына якынлашты. Безне телевизордан гына карап калмыйча, социаль челтәрдә дә безгә кушылыгыз. ВКонтактеда официаль төркемебез, Instagram аккаунтыбызда сезнең өчен. Күрешербез. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.